Күп мөдөр вакыттан соң пиямбарыбыз аңа рөхсәт итә. Бу хатынның була уста кулы бер хезмәтчесе һәм алар пиямбарыбызгә ясап бирәләр минбар. Пиямбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям шушы минбарга басып, вагызлар укытырган була, дәресләр бирә, айлын тарата һәм субханаллаһ Аллаһ шушы шушы хатынның амалына шундый баракат бирә. Hatta bu minbarni saqlaп qala qiyamet günə qədər. Cənnət bağçalarının yığlavarının birisində ornaşdırıb qoyub bu minbərni. Hamşloy peyğəmbəri öz Amrə dövründə bu minbərni almasdırmayı, ham şunda basıb aytdığı kimi şev ağızlar qıtran bulan xan əyləm tarata. Hamşuma görə biz bu günkü gündə indi biləki əmal olsa da bizanın işlərə diyish. Bu gün Мөмкинчилегең бар икән, эшлә. Син бит белмисең, бәлки Аллаһ аңа шул бәләкә ямалыңга шундый зур бәрәкәт бирер. Бигрәк тә гылым тарату мәсьәләсендә. Шариат гылымы тарату мәсьәләсендә Біз бит укыдык сынның белән күпне әҗир савап, нинди зур әҗир сауап гылым алған һәм гылым тараткан кешегә. Хәм син бүген шунда катнаша аласын. Кулынан килә бар администрацияга сөйләш. Мәчеттә уңайлы урын яса гылым таратырга, дәресләр бергә. Китаплар бастырга буш алсаң, шул яктан булыр. Интернетта гылым тарат. Бу мөмкиндә қаршы каршы, субханаллах, ниндидер авылда, ниндидер өлкәдә яшәйт бер талиб ул гылым укып кайткан, аның турда билүше кеше дә юк. Бәлки ашарына да юктыр. Аны фәриштә ашамый, ишми дип уйлыйлар Шуңа күрә арабызда шундый кеше бар икән. Аңа булшырак кирәк. Булшырак кирәк. Һәм син шу гылым таратуда бу катнашачаксың. Һәм бу садака җәри булачак, субханалла. Шуңа күрә бу кулман килә икән. Дин тарату, sünнәт таратуда катнашырга, дин гылым таратуда катнашырга кыда калма, чөнки моның әҗир савы бик зор. Ана күрдек бит, субханалла. Бәлекегенә минбар агачтан эшләнгән, ләкин аңа Аллаһ Таала күп мәҗир савы бирде.